إلهي آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر منسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى صراط نورا، وفي الجنات رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما. يا Раббым, безнең тарафтан укылган җомга намазыбызны, кылган догаларыбызны, тәсбихларыбызны, укылган Коръән аятларын кабул кылып, әҗер савапларына ирештерсәң иде. Әгәр гыйбадәт кылуларыбызда хата, кимчелекләр, ялгышлар, җитешмәгән урыннарыбыз булса, киң рәхмәтең белән гафу кылсаң иде. Хәзерге минутта укылган Коръәннән булган әҗер савапларын сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд алейһиссәлам, Адәм алейһиссәлам, барлык пәйгамбәр, әнбияләрнең, әби-бабаларыбыз, әти-әниләребез, туганнарыбызның, якыннарыбызның, мәхәлләбездән дәвам итеп яткан мәрхүм-мәрхүмәләрнең дә рухларына ирештереп, рухларын шат кылып, каберләрен нурлы итсәң иде. Я Раббым, исән булганнарыбызга чын мөселманнар булып телдә генә түгел, күңелдә дә, гамәлдә дә мөселман булып яшәргә насыйп итсәң иде. Саулык-сәламәтлек бирсәң иде. Төрле бәла-каза, афәтләрдән, авырулардан, яман кешеләрдән имин кылсаң иде. Озын һәм хәерле гомерләр кичереп, үз хозурыңа да Лә иләһә илляллаһ, Мөхәммәд Расуляллаһ дип кайту бәхетен һәрберебезгә насыйп итсәң иде. Я Раббым, шулай ук ике җомга арасында мохтаҗларга дип, мәчетебезгә дип бирелгән хәер-сәдакаларны кабул итсәң иде. Нинди теләк, нинди максатлар белән бирелсә, шул теләкләргә ирештерсәң иде. Бирахмәтикә йә әрхәмәр рахимин. Аллаһ Тәгалә кабул итсен.